Бие хайбулла, биеген кіші бай бола деп әйтет отар халық мақалет. Сәлем достар, ТМТV телеканалында тәмілі күреш тапшыруы не үшін мен бие турында сөз қозғаттым сын тапшыру башында. Шынки тәмілі күреш тарихында бірінші тапқыр біздің студиямызда қонақта биешілер әлі биешілерінің нейінде ебейді. Татарстанның отқазаман артистлары, Татарстан дәулет жыр һәм бию ансамблі солистлары, ирлі қатынлы деп етейік. Раил Ғаниев һәм Айгүл Қиямова. Бірге Ғаниевлардыр енді деп ойлаймын мен. Сәлемсіз. Саумысыз. Сәлем, Раил. Фамилия, ортақ фамилияны чек. Мен Қиямова, ол Ғаниев. Көшмедің ме фамилия? Көшмедім. Шын көңілден мына көрерге шатмын сізді. Неше ел, білем сіздің неше ел сізді ішлеген бар, бирге үйреткендері бар, біздің ғайланы бейттілер, үйімізге келіп қатты. Бар қызасам ғадымы. Мына енді мен қалсам мен тегіне ең ұста бейшілер деген мен жатып қыпып, башта мына сіздің бар. Сіз өзіңізде міне деген бейсіз. Қазір мақташыр. Олай ғанда да түгіл әлі сіз бейт әлі Якубович қаршына барып бейдігіз. Пөлі шүдеста, мен бейт қорадым олай. Андай қалда болды. Аллаға шүкір бардық, көрдік. Татарстанның 2 жылығына. Татарстанымыз есімінен шында барып. Татар биюін бейіп. Мәскеу ортасында бейт ал. Бітін Ресей қарап тұрды ана. Ярар, қазір бұлай шебіз. Ашырап шегер атасың ма? Бек өліп яратабыз деп айтмейміз, но... Шынки уақыт жетмей. Көбірек шулай. Күнәшісіздер деймі? Бізге теге жыршара дәрім. Мен сізге жырлашып күнәшісіздер деймі? Шулай десің, шында көңілдер деймі сізге бейіп күнәшісіздер деймі? Гүл бейіп тұрабыз. Үйдеді. Қатын бейді әмі? Бала бейді. Бала бейді. Бала бейді қазір? Жырлатады бейді. Теге бір-біріңіз арасында кім-кімді көбірек бейді? Күніне қарап. Айгүл. Бітін кіші ашылайын ол. Бітін елді қатынды парада ашылайын, қатын бейді. Қайт бейді. Бейімізің? Бейіміз енді бүтін жерде де бірге бейіміз. Демек, пішіру дегеннен біздің тапшырыбыздың қағидаларын етерге керектір. Отары жиддирек қайфат ясалы тағында жиддирек. Аласабек жиддирек. Демек, қағидасы бар, шылай бет. Бұл қағидалар өзгері, бұйылны біздің қағида қазір бұтен шерек. Біз сізге қазір қойашақ, біз қатта сайлау мүмкіндігі береміз. Бір кімге даңды сайлау мүмкіндігі жоқ еді. Мына мұнда бір түрлі ризықлар болашақ, мұнда бір түрлі. Башта сіз бірсін сайлайсыз да, анасын суйыфа, кім жеңе, шының ризығын пішіресіз. Шылай болашақ, яғын? Мұнсы бір, екіншіден нәрсе пішіресін біз сізге алдан етмейбіз. Ләкин, сіздің шындай карт бланш, ейсі, джокер картығыз болашақ. Ол джокер карты телефон деп атала. Сіз тілесі кімге шалдыратып, яғымшыға, алло, қаралы, мұна метамды кірашта, мұна шындай бірдер нәрсе пішірі боламына деп сұрау мүмкіндігі бар. Мұна шыны кіртіп жібердік бұйылына. Әгерді тапшыру ақырында енді, міне шынапта сіз пішірген ризық бик шәп, бик тәмілі келіп шықса, һәм міне біз төлеген шәрек келіп шықса, біздің тапшырыбыздың генерал спонсоры болған Көкмар металл заводынан сіздің ғайлаған чеш? Чет біргенде? 13 жыл яшаған ғайлағызның 15 жылдық юбилейіне алданып міне шындай бөлек тапшырып қояшақпыз біз сізге. Сәкім үшті жылға бөлек етеміз енді. Алданырақ. Жоқ екен. Бәгірді башқаны шалмасақ, мұнда қала. Біздің ойларын көміш тойына қалашақ. Сөйлештік ме? Сөйлештік. Сіз әзір ме? Әзір. Әзір болсаңыз, өйлексімді қаризықларына жейіп салабыз. Айгүл, Раил, міне.
Демек. Демек, мына бу бер төрле ризык булып чыгарат еш. Монсы икенче төрле күрәсең, монда күп мәйдәләр, 1 2 3 4 ингредиентлар бик күп. 1 2 3 4 5 6 7 монда 1 2 3 4 5 6. Яры чеснок бар. Так, кайсын сойлар иде менә. Монда жеңел. Мен өчен монда миндә хәтта Аны әзерләп турадың да булгаттың да инде. Салат килеп чыгадыр инде. Так, Монсында монсы сиңа калды. Сиңа калды. инде. Ярар. Так, әйдә булай. Туктап без әйтәбез, моны берсеңә пешерәбез. О, ярар, кирәк дип тапсаң, вакытың булса, ярар. Әйдә, су ефа башта. Кайсы җиңә анасын әйтәм әле. Кайсы җиңә шуның ризыгын пешерәбез. Әйдә, китек. Әйдә. Су ефа. Су ефа. Су ефа. Җиңдең? Жеңде. Усмикл. Нәрсә дип уйлыйсыз монда мен? Нинди Бу салат. Салат инде. Әйдә салат дип. Ну салат, җиңдә салат инде. Бу Икесе салат. теге сойлап эшли торганрак салаттыр дип Грецкий. уйлыйм. Мөгаен. Булай булгатып кына Әйдә шалтыратып сырыбыз тагы менә. Кемгә шалтыратып сырырга була? иң якын кеше Киңәш. Әни. Әйдә. Әнигә шалтыратып карыйк әле. Районның да якын кешеседер инде түшче. Әйе, бердән бер. Я кем дидем? Түшче. Түшче. Әни. Әнкәй ди ул. Әнкәй. Әнкәй. Карамын келгән. Әби дип әйтмәдеңме? Әби. Я. Әби. Громкий гына исемен чек. Алыр микән? Разима. Рәзимә. Так, Разина апага шалтыратабыз. Әмма хәзер бу килде. Хәзер бер вакытым юк. Әле онык белән калды бит. Телефон ишетсә ярый. Ярай инде бер генә аны. Белән. Зато нинди аны. Әбине теге тонус сата торган мәллә. Аны стата инде. Так, әбекәй алтыным, минем иң якыным. Шуны җырлар әйтәсең балагызга? Әби турында. Өйрәтергә тырышабыз. Әнинең әнисе, әбием була минем, әби генә түгел әле, ул минем дәвани. Так, дәвани алмады, шалтырат башка кешегә, бәлкем үзегезнең җыр һәм бию ансамбльнән берәр подружка, дружка, кемнәр иптәшка. Дус кызыма шалтыратып карыйм әле. Исемен ничек дус кызның? Гүзәл Идрисова. Гүзәл Идрисова. Бик таныш исем фамилия бу. Бахиня түгелме? Шылы бахине. Әйдә шалтырат, әйдә. О, менә шундан башларга. Утале. Так, громкий вопрос. Ла монда. Музыка бар, Илназның җыры бер. Әйе. Güzelim, güzelim, senin yanıma güzelim. Afro-Amerikan. Малай белән бакчададыр инде Гүзәл. Монда теге моны. Güzel келді. Güzel бак бара булай. Артыннан күркесе. Теге тигр диләре, тирләр инде була. Булмады бу, так. Тагын кем бар? Так, хәтик шипшавыз. Бәлкем син дустың бардыр бере. Хәзер телефон. Да, әйе. Так, керәме калды шуны. Тагын ишенче попытка. Булмаса, юк. Үзеңнең интуицияңа таянып пешерәсең. Әйе, ишенчесе. Тек кемгә шалтыратырсың? Кемнәр пешерә белән? Так, әни, Бадыр Гүзәл бакыйдан аңладык. Хәзер кызлар патиның берәрсенә шалтыратыйм әле. Леонид Якубовичның телефон номеры калмадымы? Юк шул. Гүлнарга шалтыратам. Сез белгән Гүлнара Габидуллина. Габидуллина. Шалтырат, шалтырат. Хәзер. Ничәптер ВКонтакте тигез. Гүлнара Габидуллина ул ярата пешерге. О, кызлар патида бетмәсә. Инде ул да алмаса инде Ул да алмаса, димәк, бишәпшерәбез. димәк бөтенесе бакчада. Бакча сезоны әле төгәлләнмәде. Һәр хәлдә инде сентябрь җитсә дә. Гүлнара алырга тиеш инде. Аның телефоны. Он телефоны янында я. Инстаграмда. Сез каян беләсез? Инстаграм шитсы бит. Яш аралашканга күрә. Юк, Гөлнара 1, Гөлнара 2, Гөлнара 3, Кара әле. 4 һәм Булмады. булмады. Юк, булды. Ярар. Түсендереп куй, булды. Ярар. Яныма куеп тор менә монда. Димәк, нинди салат ясыйсыз? Димәк, бөтенсен дә пешерәбез дә, турыйбыз да. Әйе. Слой итеп ясыйбыз инде. Ие. Шулай иң истәге сойда нәрсә булачак? Матур итеп виноград Виноград? белән бизибез. Грецкий орех. Күкәйне пешерә башлыйбызмы? Әйе. Күкәйме йомыркамы ничек әйтәләр? Әйе. Сездән ничек соң? Бездә күкәй. Күкәй. Күкәйишница. Юк. Бездә күкәйләр ине. Йомырка да күкәй. Ну, миңа калса, Күкәй бездә. исем алыштырудан аның
Асылы Үзгәрмәй. үзгәрмәй. Димәк, ризыкны сайладылар. Нидер катлы салат булачак эме? Нәрсә буласын, хәзер тапшыру барышында күрерсез һәм тапшыру ахырында дөрес эшләделәр микән, юк микәнен дә без аның белербез. Әйдәгез, пешерә башлыйк. Шулай иттереп, безнең ниндидер салат әлегә исеме юк. Кыза, пешә, башларга тиеш. Без инде катлы салат дип сөйләшкәч, менә мин соусын да әзрәк куйдым сезгә. Алар инде йомырканы пешерергә куйдырга куштылар, мин пешермәгәнмен, куймаган унытканмын. Так, сезгә ярдәмгә киләчәк бу эштә безнең тапшырыбызның генераль спонсоры Кукмара металл соус заводы. Менә 2 таба аларныкы, кастрюль аларныкы, җиңсәгез бүләк аларныкы. Так, нәрсәдән башлыйсыз? Кем нәрсәдән башлый? Әкренләп турый башлыйбыз. Син виноградтан башладың? Ну, баллай. Тота суганны? Мин. Ул турый. Кайын беренче күрәм суганны шутып тураганнарын. Синдер уста пешекче кебек син, а? Син кайсы яктан үзе? Мин Менделеевский. Менделеевский, так, Айгел безнең Казан кызы. Кызы икәнне беләм инде. Казан кызы. Ну, Менделеевский. Кайын өтеренче кызы. Ничек йөрәттең син моны, Айгел? Шаккатып карап торам әле, ярар. Райыл мында күбрәк синнән яшәгән малайса бу пешерү турында. Юктыр инде. Сез бик җайлы эшкә бердән Айгелгә. Ярар, сез Мин суганны гел турыйм. Мин инде әйтим әле безнең чынлап та менә спонсорыбыз турында. Тапшырыбызның генераль спонсоры инде ничә еллар безнең тугры дустыбыз Кукмара металл заводы. Кукмара Сауда маркасы белгәнегезчә ул вакыт белән сыналган заманча савыт саба үзебездә Рәсәйдә Кукмарада җитештерелә һәм әлеге савыт сабаларны сез интернет кибет аша алырга мөмкинсез һәм алырга мөмкинсез үзләренең фирменный кибетләренә барып. Фирменный кибетләре бар Кукмарада Ленин урамы 42А адресы буенча урнашкан. Казанда аларның 4 кибетләре бар. Павлюхин урамы 114, Рихард Зорга урамы 11Б адресы буенча урнашкан. Горький парк Сауда үзәгенең беренче катында. Мусин урамы 23Б һәм Ленинградский урамы 27 Бәхете кибетенең беренче катында. Сез кайсы районда торасыз? Кай тирәдәрәк? Мәскәү. Мәскәү. Менә сезгә якын Мусин урамы 23. Без күптән түгелләннән алдык табалар. Менә. Бик әйбәт. Бу алдан сөйләшенә куйган сүз түгел. Күрдегезме? Туризм өчен, актив ял өчен да гриль, мангал дисезме. Гриль бар, кухня өчен, үй өчен, йорт өчен төрле уңайлы заманча савыт сабалар. Һәм менә әле күптән түгел менә бу яңа линия чыкты, җәмәгать Грация дип атала, күрәсезме? Һәр төрле плитләргә дә туры килә. Монда әлбәттә мин әйтеп тормыйм, алар бөтен табалары да җиңел юыла, пешерергә, кыздырырга, шуның хәтле рәхәт, шундый җайлы гарантия 3 ел. Менә хәтта Рәсәйнең танылган шеф-поварлары да әлеге табаларны, савыт сабаларны киңәш итә. Һәм әлбәттә инде мин тәмлекрәш алып баручысы гел киңәш итәм шундый табаларны алырга. Безнең илдә дә шулар гына. Тарат-тараттам. Хәтта Казан учаклары да аларны кы. Так, миңа Тукта, син шойт итеп бүләргә булдыңмы? Үстен бара бит. Син матура 2. Мин аны теге нитеп тә уйлаган Юк, идем. 2 белән атыгы бар, 2 белән. 2 генә ярашмы? Шапочка итеп. Ай, шапочка. Шойт та уйлаган идем. Ярар. Әйдә тегеләй дә байда булсын әле. Әмма тегеләй дә байда 2 генә кисеп. Табыларыбыз күбрәк бәлтереп Ашарбыз. Ашарбыз. Тәмле. Нагрев ярык бар. Барабыз әле. Так. Суганны кыздырабыз. Әй, кыздырам суганны. Суганны кыздырабыз. Май. Так, мısında tavuk bulsun ya малайча. Суган мында кыздырып. Кайсыгыз өйдә күбрәк ашарга пешерә? Сез икегез дә бер эштә эшлисез, бер вакытта эшкә барасыз, бергә кайтасыз, монда юк. Берегез кайдыр заводтан иртәрәк кайтты, икенчегез мәктәптән анда соңрак кайтты, исә киресенчә андый бер юк теге. Син иртәрәк кайткач иртәрәк пешереп, бергә китәсез, бергә кайтасыз. Шуңа күрә кем бергә. Кем бушрак, шул пешерә. Туктагы. Өйгә кайткач кем бушрак Әле буласың? бит балада бар. Бала бар. Аны түгәрәкләргә, йөртергә, үй эшен эшләргә. Алайса була мин күз алдына килә. Арыдан айгылып кайталар да теге. Бер тизрәк балага. Так мин түгәрәкләргә алып барам син. Пешерәсең. Монда бала өчен сугыша. Ансы да бар. Мин түгәрәккә буйдым. Түгәрәктән кайткач, так мин арып алып кайттым түгәрәккә илтем, башырга пештеме. Чиратлашып бар. Син бәхәс түмәй иде. Бәхәс түмәй ул турыда. Юк. Бөтенләй. Юк. Миңа гомумән бик уңайлы, чөнки минем ирем 1-2 генә тапкыр ашый көнгә. Шундый уңайлы. Конечно.
Bir-iki gene Була бит кайбер ирләргә ikisi iyden misin? Яисә берсе эштә була ма шуны? кайда булсак та, теге күп ашамый дип әйтәм. Шуңа күрә кайбер ирләргә бит гел теге пешереп торырга яңа гына ашамлыкны ашый, теге җылытканны ашамый. Кемдер бит инде төрләндергәнне бик Кемдер ярата. кичә ризыкны ашамый башындагы да бар. Әй, бар. Шуңа күрә Син миңа ашыймы? бөтенесен Шуңа ашый. күрә бирсәң дә ашый, кемгә бер бирсәң дә бер ашый. Ике бирсәң ике тапкыр ашый. Экономический выгодный. Ма ашайын дип барып кесәңә тапкыр бәйле. Бер ашыйсы килгәндә. Кирәк булыр ха. Так, Бездән ашап китмеш, син ашатып җибәрәме, яме? яры рәхмәт. Суганны кыздырабыз. Әйдә, монда инде кызган. Мой. Май керек. Конечно, тазармый бит майсыз кыздырмакчы була. Там май салый инде син, Раил. Yo, нигә менә яра сорыйм. Бик оригинальный сорау, ни өчен биюче булырга булдыгыз менә? Раил син. Бәләкәй чактан инде минем әти бийде. Син династия? Ну, шул ниде. Самоделкада әти, самоделкада бийде. Самолет верҗәсен син үзешчән. Үзешчән инде ул вакытта Тотал, суган бетмәсе кирәкме? күп булыр инде ул без теге сөйли ул теге. Әйе. Юк, мен саламатсың, миңа авыртып. Әйдә. Сау. Булар ашап бетербез. Е. Син ашатырмы аны, Раил, яме? Ага. Атаның ашат. Рәхмәт. Так, демәк, әтиң шәйдә, ну ярар, әтиң гел бии әниең. Әнием минем старший кассиры. Ну, тоже жырларга яратады. Әтиң биеп тора, әниң акча санап тора. Но әнием тоже жырларга яратады и бийгә дә яратады. Бик матур шигырьләр яза иде ул. Әйе. Бирер агач кашыкны. Шуннан син демәк иҗади гаиләдә үскәнсең булып чыга инде. Ну, шулай инде. Әтиң әйттемсең, улым, биергә кирәк түгел. Эсэс киресенчә. Юк, әйтмәде дә шулай. Анда сиңа ниләр ярамый дигән бер булмады инде. Юк. Син үзең аңа ияреп, Үзе сайладым. Укырга кирдем. Коллективына, укырга училищега. Әйе, шалды. Училищенең. Потом армияда бийдем. Нидә армияда кайда кайсында? Санкт-Петербург, Ленинградский военный округ, ансамбль. Ансамбльдә инде анда. Әйе. Синең хезмәт Юк, бийдем. автомат тоттырдылармы сәгать? Ярты ел гына. Учебка булдымы? Ярты ел гына бийдем ансамбльдә. Аннан соң? Аннан соң җибәрделәр уже обычный армияга. Нигә алай? Әллә кем белгән. Шулай әйттеләр, все. Берәрсенә ашамадым әллә, сәнгать җитәкчесенә. Может быть. Эй, син пропаганда. Пропагандмейстер. Әллә. Ярар. Шышлап алды дип. Аннан соң кайттың да инде? Кайттым да и безнең ансамбльгә кирдем эшләргә. Тура инде җыр. Аныңчы Сыктывкарда. Юк, бу Сыктывкарда эшләдем училищедан соң. 1 ел. Коми АССР. Коми республикасында. Ертә караган соң икәнсең. Ну, аннары инде барыбер әти-әнисе теге якынрак бул дип әйтеп инде шулай Сыктывкар кердем. ерак. Татарстанга кайтып, Татарстанга чакырып безнең Татар дәүләт җыр һәм бию ансамбленә 2006 елдан бeri хезмәт килде. Син вакытта анда бийдерең инде. Юк Юк. әле, мин 2006 елда хореография училищесын тамамладым. Аннары соң 2 уку йортына бер юлы кирдем. Шуңа күрә Кайда? берсе хореография буенча, берсе Культура инде. әйе. Берсе инде бухучет анализ аудитка. Сельхоз. Әйе, Ансы хәзер нәрсәгә инде? Кирәк чыгар. барысы да кирәге чыга. Чыктымы соң? Не эшләгән акчаны шутап барам дип. Һә безнең гаиләдә мин биим, ул бухгалтер. Аннары Хәрәкәтсе кабатлана әйбәт. аннары гомер буе дип тә булмас, пенсияга чыккач нишегез. Берәр бизнес ачып җибәрербез. Бу кучат аудит инде барысы да ни. Әйе, шуңа күрә инде бераз сузылды минем килүем. 2009 елда килдем мин ансамбльгә. Аңарчы Раил инде шил анда бийдерә. Ие. Әйе. Алайса, сезнең теге мәхәббәт тарихы анда син килдең. Ул мине күреп алды. Шил, так, булай булды. Монда музыка кирәк шундай. Таран-тан-тан-тан-таран. 3 ел инде бигән Раил. Ул көнне ничектер болытлы, яңгырлы көнне ниндидер кояш нуры буларак ишекне ачып җибәреп бүлмәгә Кирде Айгөл. Әйе. Ул атлап кермәде, ул гүя ошып керде. Биеп. Аяк очларында биеп. Восточный танец белән. Әпипә киенә восточный танец белән. Шулайрак булды инде. Шулай булды? Ие. Прям почти точно. Када? Ие. Шулай. Әйе. Аннан соң син беренче сугатың. Һей, Шибәркәй, син ничек? Аңлашсаңыз сез? Юк. Юк, без ансамбльдә таныштык. Ансамбль. Селебете беренче ничек? Свиданиягә чакырды.
Койда инде бүтүн свидание. Біздің командировкаларда іште. Келеште инде. Типа чиратта беренчерәк чират алып куйган була инде автобустан килеп туктарга шуйрак булдымы? Ошарга барганда да. Аша барганда да үзе ашамый сиңа бирә. Шулай. Шуннан киткән инде кемгә китап курын аша. Кешенчесен ул Айгөлгә биргән. Шулайрак булсакта. Ка бүтән сәне белмәйм, кеше турында хәтта психолог булып беттем инде монда. Күпме бордар килә бит безгә шулай. Башларда гел шул. Һәм, озак очрашып җирдегезме? Кашан тәкъдим ясадым? Зак түгел. Зак түгел. Ярты ел. Ярты ел. Яхшы төзгәнсезләр. Түздем шул. Тәкъдим ничек булсын, шулай тиге басып. Әйе, бер аякка басып. Нәкъ шулай. Торая асимиляган яңа күнегем әллә бу? Яңа бию. Яңа биюм әллә бер аяк дигән теге биюсен ди. Юк. Шагасы мәкә син туктары уйлыйм әле. Дип 2 секунд уйлаганнан соң. Инде уйлап торган. 2 секунд уйнанда. Так, булды. Булды. Ха. Шулай дип син инде менә ишә булды шуга. 13. 12 ел. Точно. Моны былай кыздырабыз, инде. Янчы кыздырга булдыгыз? Менә былай итеп кыздырып алабыз, а? Нигә? Турыйбыз. Или турыйбыз да, аннары кыздырабыз. Бу катлы салат булса, мен уйлыйм беләсең, моның безгә катлы салатка берсе дә җитәрдер дип. Җитә. Менә берсе җитә, берсенә навай требрак җитте шайрак матуррак итеп кызгырак итеп турасагыз. Да, этот со. Син сырны алып кой да бер кичелә бер, ана син такта. Син тактаңа куя аласың. Сыр белән бутама син ана сырны алып кой. Безнең инде йомырка пешеп чыга диярдек. Так. Тара хәзер инде алайса бик кызыклы бер сорауга килеп җиттек. Тапшыр башында бит мен юккага әйтмәдем. Бие хайвалла, дигән кеше хайвалла дип. Биеп акча эшләп буламы дип сорыйсы килә инде. Юк, хезмәт хакы бар ансамашыла. Хезмәт хакы. Җитәрлекме? Аллага шөкер җитәрлек. Тырышсаң, эшләсәң, үз эшеңне яратсаң, ул акча үзенә килә. Юк, сез менә коллективта эшләгәннән тыш каядыр, эшлибез. Чыгыш ясыйсыздыр бит инде. Әйе. Тегендә чакырсалар, монда чакырсалар, әгәр дә Артистлар белән эстрадада да эшлибез. Аннары соң банкетлар. Менә шулай эшлибез. Шулай булган очракта яшәп була, ипотекасын да түләп була. Безнең ипотека юк була, безнең нормально, яхшы. Аллага шөкер, безнең юк ипотека. Менә бит нәхәт кешеләр. Безнең түләп бетердек. Так. Ничек турый? Так, моны ничек турырган? Юк, чынлап та менә гаиләгә бер 200 мең акча. Карындар айлмада кара. Тау. Я хатыннан сора кирәк инде. Ие. Бер 200 мең нормально эшләп буламы диң шул тирә айга, икегезгә. Айга бүтүнесен Бүтін теге премиальный үшінші зарплаталарына, бүтін банкетлары нелеріне. Әзгін әзірек. Аңлашылды, 198 нормально. Нәқ шулай. Болды. Ну, аны хәтлі эшләгәч, тагын бер квартира алып куйыгыз, ипотекага керегез, мен бүтін кешенең ипотекага кертәсем килә. Аллар ипотека түләсен дигән кебек. Юк, монда сой. Кыздырып. Кыздырып алыйк инде, яме? Майы күбрәк баса, жәл түгел. Каты кыздырганбыз икән без табаны. Күкәй пешкәндер инде. Шәбрәк. Катырак пешсен. Бик күп читилләр күрәсез инде. Хәзер бардыгызмы? Кайда? Элегрәк. Элегрәк бик күп читилләр күргән идегез инде. Хәзер хәсенә заман җитте бит. Иң ошаган ил менә. Сез чынлап та сезнең ушыгызны алган менә традиция, культуралар буенча. Әйдә мин сорамыйм хәзер итеп инде менә безнең элеккеге СНГ. Хәлдә анда әйтә аласыз. Бәлкем Юк, кая барсак та ниндидер һәрбер илнең, шәһәрнең үзенең үзенчәлекләре бар. Мәсәлән, бик тәэсир калдырган ил кайсысы? Америка, Лос-Анджелес үзенчә. Америкага бардыгыз да. Без анда конкурста катнаштык. Әлфия Абзалованың конкурсында Казанда булган ел. Шунда лауреатлар булдык без. Һәм менә Зөлфия апа белән бергә без Америкага барып, анда да конкурста катнашып, беренче урыннар алып кайттык. Менә шунда инде конкурста да эшләп тә, аннары инде дөньяны да күреп, хузурланып, менә шулай итеп кайттык. Кайчан булды бу ничәнче елда? 2019 ел.
Менә шушы хәлләргә тиклем инде. Ошо хәлләргә Өлгөрдүк. пандемия хәтта дип әйтәләр. Өлгереп калды, ия. Балагыз бардымы ул вакытта? Монда калдымы? Монда калды. Әни. Әни белән? Бала белән күбрәк кемнең әни? Минем әни. Синең әни бала белән Әйе. күбрәк. Мгм. Әйе. Гомумән теге аерым нянькалар. Юк, юк. кешеләр Әни юк. булганда сән сау, сәламәт булсын. Нәбиләр дип әйтерсең шулай бит. Тек тавык җитәр инде. Мин теге ишетеп торам көндә безгә шалтыраттан да сыңыдан. Хәзер кирәк түгел инде. Соңга калдылар. Соңга калдыгыз инде. Аннары шалтыратып Әйе. әйтәләр инде. Шайтер безнең инде монда таба кызды, безнең тавыкны кыздырып вакыт җиткәндер. Аңарчы әйтергә кирәк, безгә менә бу әлеге продуктлар, менә бу тавык та барысы да фермерский кибетеннән алып килеп безгә тапшырдылар. Адресын да әйтәм, Казанда Рихард Зорга 119 адресы буенча урнашкан хәләл сертификаты да бар. Җәмәгать, әгәр дә Казан буйлап сез 1000 сумнан да артыграк бәягә заказ бирәсез икән, игезгә бушка китереп бирәчәкләр. Сезгә дә. Һәм әле тагын бар промо-код. TNTV промо-кодын әйтсәгез, балакайларым. 10% ташлама булачак. Рәхәт. Бик зур рәхмәт аларга да, яме, бик зур рәхмәт. Хәзер без ул тавыкны монда кыздырабыз. Мин инде Суган кызган? Әйе, кызган, мин яратам шуны диген. Аха, мин дә шулай Мен яратам. кызган суган исен яратам, буларны өсендереп куйык. Йорсын. Да, Вот это дорежу. кыздыра башлыйм. Әйдә, әйдә. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Так. Җитәме бу тавык? Җитәдер миңа калса, артык күп кирәк түгел бит. Юк, аны потом тоже турыйбыз. Инде аны күп Сен салмыйбыз. дибәрәм. Ha? Син миннән сорамай гел, син үзең ничек булдырасың шулай эшлә. Ал сен мин әйтеп, әгәр дә беренче дәрескә чыкмасам, син мине гаепләргә мөмкинсез. Анда мин сезне бутамыйм. Буталсагыз үзегез буталасыз дигән кебек. Так. Булды? Яра, мин бугатып торам, суган саласыңмы? Бетси булгач суган керем. Дөресрәге туз. Туз дип әйтмәкче, шәһәр суган дип әйттем. Туз, ана специи. Ага. Самое главное. Айгөл, без синең кешеләрне беләбез, биеп җиргәнеңне, син ничә яшьтә бии башладың ул? Әни әйткәнчә, садикка йөри башлагач, әзрәк булып китсәкәнә башлаган иде инде. Ритм гайма, син дә әтиеңнән бит инде сине музыкаль сәләт күчкәндер күбрәк. Шулай бер инде, минем әни бит хореография бүлегендә Әйе, ансында беләм. икесе ягыннан да килгәндер инде әзрәк. Музыка, ритм дисең инде алайса, нишен әни кем сөйләдең, әтиң дигән сән безнең телевизион тамашачыларыбыз күбесе беләдер дип уйлыйм, белмәсәләр, безнең танылган җырчы Әлфис Кыямовның кызганыч бик вакытсыз, бик иртә арабыздан китеп барды. Шуның кызы Айгөл Кыямова. Без инде әле Әтиң концертында чыгыш ясаган бар иде булмаса? Әйе. Мин чыгыш ясадым. Шулай башлап китте. Әйе, шулай башлап киткән бит син юлы. Әйе. Ничек сен җырчы юлын сайлаганың? Гомумән җырлап караганың бармы синең? Кичкенә чакта биюгә дә йөрдем мин, музыкаль школага да йөрдем, вокал. Вокал буенча да. Әйе, хорга җырладым. Әйе. Әтигер тыңлап йөрде инде үзенчә белмим. Так. Нигә җырчы юлын сайлагаң? Өлгермәдек без. Нитеп җырлап карарга. Өлгермәдек әти белән бергә. Шуңа күрә инде гомумән алганда бию барыбер күңелемә якынрак минем. Шуңа күрә барыбер бию ягыннан Ну, китә. бик шәп килеп чыгам сезнең. Мин әле менә шундый Якубовичка да бардыгыз бит әле. Әйе. Якубовичка. Яни чыганда. Бер кызык бармы бер кызык аяк? Менә шулай съемка өлкәсенә килгәндә. Нәрсәсе кызык? Съемка бөтенесе дә шундай теге четко бара. Һәрбер Тәртип минуты, буенча. һәрбер Дисциплина. Дисциплина, вообще прям. Анда һәрбер нәрсә язылып куелган, өйрәтелеп куелган. Хәтта менә шулай итеп камерага карагыз дигән җиргә дә карагыз дип әйтмиләр, камера астында язу тора. Менә монда карарга дип. Шуңа бөтен кунаклар менә карый да, беләләр кая карыйсын. Хәтта шундый менә кечкенә генә детальләр, нечкәлекләр. Без язып куймадык, ләкин безнеке әнә теге Сезгә лайфхак. Ну, шунда карарга. Әйе. Бездә бит күп түгел тамашачылар анда күз алдына китерәсеңме? Әйе, бу. Бер тапшырда ничә кеше катнаша икән анда, бер йөзләп бармы? Тамашачылар белән бергә. Азыр Бөтен сүләргә. тамашачылар белән. Инде. Тапшыруына карыйдыр. Тапшыруына Менә карар. безнең тапшыруда анда кеше әзрәк йөргән. Кеше югы, зрительләр югы, потому что как раз пандемия елында. Әйе, ну ансы да бар, әйе. Әйе. Сезнең үзегездә делегация зурый бит анда. Делегация зурый, әйе. Сез биydегез, кемдер Баян Данияда, кемдер анда җырлады дигән. Җырладылар. Делегация күп булды. Делегация күп. Но все равно. Күңелле булды бик кызык. Якубович инде кеше инде ул инде, ну. Ул строгий. Әйе, шундый усал. Камера сөндергәч нитәме? Усалрак, Үзгәрә. әйе.
Ялдазым. Супер играда ответ бермейлер на самом деле. Сразу бүтін кіші ките залдынады. Когда вот супер играда бар, и полностью слово. Қоялар бетеге закрывать деп. Бірақ сіз яғыш етмәсін үшін. Бүтін Залдан кіші шығаралар. полностью кетелер, бір өзі қала. И съемкада башлағанда уже все кішілер кірелер, становится все мотор. Как бы там секрет. Иң қызығы теге сәхне арты бит инде. Теге ике шкатулка Ике шыққанда шкатулкаларны. бүтінісі де сәхне артында тұра, шул бүтінісі. Ачқышлар мақтанған тоже. Бір кіші де білмейді. Қайсы шкатулкада 5000 тұра тоже. Юкубович білмей. Зіле білмей? Жоқ. Олар дегенде тиз-тиз үйітіп ақшаны алар, шығаралар. И уже теге сайлап. Қызық инде. Черный ящик. Черный ящик что-то бізде болмады ол. Жоқ, лекмеді ол. Лекмеді бізде. Сектор приз. Сектор приз болды. Болды вроде. Шығардылар. Болды ма? Ну, қызық. Все равно теге за кулисы деп. Бізден чистатамыз, бұл сенде. Мен суыныра қойды мені ашып. Демек, олай болғаш, бұлай іші біз қазір. Енді Якубовичтің балашынан қарап істепейді не заң. Әйме? Әфелдер әлі. Қазір кәмілі күрәш тапсырыбында. Нәрсе? Бұл әйттер әйт маршақ кішідер. Реклама. Яманат қабаты бізелі. Қазір кәмілі күрәш тапсырыбында. Реклама! Достар, ТНТВ телеканалында тәмлі күрәш тапшыру давам етеді. Бізде қонақта биюшілерінің биюшілері деп етерге керек. Бийтеміз әлі сізні бүгін алға берсе. Раил Ганиев, Айгел Қиямова, Аптырамағыз, түрлі фамилиялар деп алар елде қатынды. Ортақ балалары бар. Так, һәм ортақ салат ясыдарлар бүгін. Біз салатына ебылай ішедік. Міне, тауықна қыздырдық, әлі біраз турадылар, реклам барышында турадылар да. 2 сауытқа бөлерге болдылар. Шекке башта бір насуат берген, көп шықты да. Әлі 2-ге асып деймін. Біздің коллектив зұр. Раил әлі бүгін ақшамағымен әлі бүгін әлі. Шулай. Қатына үлгірмей. Бейіп жүргеш. Елін ашатырға. Так, біз соғанды салайық әлі. Соғанды бөлесін, мен алайтып. Қасинаны сала, мен 2-ге бөлдім. 2-сіне бөл. Шойсын олай. Біз соғанды шой салған арада бізде бик қызықлы рубрика «Жилек Қышытқанова кеңешлері». Сәлем дұсқайларым, ошлар пішіріп бұламысың? Болса ош ашарға қазір сізге келем. Болмаса Жилек апағызның кеңешлерін тыңлаңыз. Ош дегеннен қой вақыт қой бір хужабекелер ялғышып қына ош шұлпасына ортығырақ тұз салып жіберелер. Мұндай шырақта не ішлерге апайым? Ең яқшы, ең тез һәм жайлы ысул қойнап тұрған шұлпаға дүгі ярмасы саласың да, шул дүгі артық тұзны өзіне жиып алып, ошығыз да қойырақ болашақ. Ош қойы болғаш, тамағығыз да тезірек туяшақ. Шулай ук әзір ошқа көп етіп яшыл соған, петрушка һәм укроп салсағыз да, ошның артық тұзлы екенін сезмәсләр. Әгер дә инде бу ысуллар берсе дә сезгә ярдәм итмәсә, ярты шулпаны түгәйсез дә тагын шуның кадерле чиста су истисез. Бетте китте, вәссәлам. Бүгенге шулар. Алдагы киңәшләргә кадәр сау булыгыз җанакайларым. Жилек апаға шундай кеңештері, лайфхаклары үшін деп етек әлі. Зур рәхмәт. Һәм біз қабаттан салатының енді финал ілішіне көшеміз. Міне біздің нәрсеген әшесі қалды мұнда қазір. Қазір тұрған әйбірлерін слой саламыз. Қотлам. Икісіне де бөлерге тырышабыз. Не алайса? Демі? Салат арасыз қаминде шундай сұрауға жауап бересіз, өзіңіздің формада тұтар үшін нешесіз. Ярар, аңлашылды Раил 2 тапқырған ақшы. Сен алды. Біз көп ішлейміз. Энергия көп шыға. Энергия шыға. Еміне ошап қана алабыз да кетеміз концерт ішілерге. Шоңа көре ошаған тез шыға. Ошаған келіш бейіп бұл медилер секіріп. Не, аны тұтырғанша ошамайсың енді? Бұғаздан келгенше. Жоқ, айырым бар мына шындай ризық бар сіз. Жоқ, біз мұны ашамыз, мұны ашасақ секірерге, бейерге ауырақ деген кебі. Концерт бола екен енді әзірек жеңілше ошайсың. Салаттар яшілше? Яшілше, көбірек, ипи әзірек дегендей. Энергия менен нәрсе береді сізге. Шындай энергия береді тұрғанда ризық. Мына Иратқа, Раил, сеңа. Мына шынапта, мұны ашасам, менің
Ох, бұл концертті мен ішлеп шығашақпын бейіп, ох, нәрсе ашасам, нәрсе сен ашын қатты. Сен яратқан дейсің. Ит яратасың ба сен оны? Яратам, конечно. Концертқа, именно концертқа жоқ ол. Иритен Қамыр иртік. ризығы ауыр енді Әйе. концерт алдынан міне шундай бірлер ашамасам. Har halda ол бик тиз углевод бит әле ол дегәне, тиз генә энергия бирә торган, ну тиз чыгып китә торган. Ул авыррак ризык саналаймы? Камыр ризыгы. Инде. Әйе. Тагын сезнең Аннары шорт-листта нинди ризык? юк, менә бәрәңге ашасаң йокы килә. Сезнең Килә шулай түгелме? Ну, әйе бар. Шуңа күрә. Бәрәңге ашамыйлар камыр ризыгын. Бу инде теге концерт алдыннанрак дип алабыз инде, әйеме? Әйе. Менә бик җаваплы чыгыш ди. Концерт сезнең анда 1 сәгать ярымлык. Сезнең күпме бара концертлар мәсәлән гомәләгәрдә? Төрлечә була. Төрлечә. Кайбер чакта менә теге пушечный программа буенча көненә 3-4 концертта бирдек. Шуңа күрә кайбер чакта иртән ашап аласың да, аннары концертларың беткәч кенә капкалыйсың. Ну, ара тирәңдә су ішеп аласыз. Әйе. Су, е. Суда эчмәсәң дигән Конечно. Теге шундый кызык, бүтән кеше дә шулай дип уйлый. Теге биюче булгач, без ашамыйбыз дип, ашыйбыз дип уйлыйлар. Юк инде, бездә шундый ук кеше, бездә шулай тәмле, матур ашарга яратабыз. Җәмәгать безне биергә өйрәттеләр менә безнең бер программабызга. Нәкъ менә 20-нче елдагы концертка бит әле булмы? Ой, җәмәгать. Юк, 18-нче елда гафу алдым, әйе. Менә минут ярымлык, 2 минутлык биюдә шуның хәтле күп энергия бетә шу. 2 сәгать биедек. Әйе, күпме әзерләндек, күпме без аны өйрәндек. Ой, Так, монсы булды. Хәзер без Карагызлар, менә яратам бер сорау. Менә татар биюе, менә 700 бию дип әйтәбез инде. Бу салмак бию бар татарларның, хәкереңә әйтә торганда бар 700 бию. Ул кайсы илнең, кайсы милләтнең бию тагын шундый ук менә энергия күп чыгара торган. Ну мен күз алдыма килә лезгинка инде мәсәлән, әйме? Тиз лезгинка. Ләкин аларның хатын-кызлары бар ошай гына бийләр. Бездә бит әнә чик менә кайсы илнеке бар шуны менә безнеке белән чагыштырганнар, шундый ук энергия. Минемчә һәрбер Күп таләп итә халыкта да бар ул. Андый җитез биюләрдә, салмак биюләрдә. Шуңа күрә ул бит инде халыкның эчке халаты, гадәтләре, яшәешен тормышын көтә торган. Бөтенесе дә шуннан килә бит инде, бөтен бию дә шуннан чыга безнең. Шуңа күрә төрле халыкта да бар инде ул җитезе дә, салмагы да. Миңа калса безнең дә юк кебек теге. Нинди халыкта юк? Эстония, Латвияларда бик кәкрен бейләрдер кебек миңа. Тыйра. Алар өчен ул җитез. Алар өчен Җитез бит ул бары. Алар безнең биеп карасында. Белмим, хатын-кызларныкы миңа инде. Бездә генә шундый кебек тыйла. Татарда гына. Әллә мин артык милләтче инде шундый. Эх. Безнең биюләр иң матур инде. Атаңыз сине бию шисегә менә. Йөрәктә үзегезгә. Менә татарныкымнан. Яра татарныкы топ 1-нче, 2-нче урында. Мин инде теге нинди генә биюне сайламасам да, миңа теге мин хәрәкәткә карап сайламыйм. Миңа аның теге эчке халаты алдырырга тиеш. Әйе. Кайсы алдыра менә йөрәктә. Ну, кая дәрт бар, кайда эчке кишерешләр бар, әйме? Фламенко. Фламенконы алыйк. Шул башкорт биюләре миңа ошый. Аннары соң төрле Башкорт биюендә менә хатын-кызлар җитез бийләр менә шундый бармы урын шундый биюләр алган. Хатын-кызлар да җитез сикнә торган. Аларны бит аларны моны әйттем. Башкорт биюендәге андагы кулдагы хәрәкәт ул бит Бу бары аяк белән бит инде. Алай димәсәйдем шул. Координация авыр. Әйе. Yo аңлашалар егетләре шундый ди. Шоп бийләр әйтә, берлән егетләр дип әйтерсең. Әйе. Так. Ярсын. Димәк башкорт биюдә бик ошый. Янар инде теге тән хәрәкәте шәрык биюләре. Шәрык бию. Әйе. Элек бийдирем, хәзер бийсем бу шәрык биюләре. Элек күбрәк биидем. Хәзер яуга чыккач. Юк инде яннан түгел. Юк инде. Күңел таләбе бөтен биюләрдә хәзер.
Яр. Мен күбрәк инде теге үзебезнең без инде теге татар дәүләт җырхан ансамбльдә эшләгәч, татар биюләренә күбрәк безнең Басым акцент ясыйбыз. басым ясыйбыз. Шуңа Әлбәттә. күрә инде без бөтен дөнья буйлап мастер-класслар бирәбез татар бию буенча. Шуна. Әйе. Менә шуны сорам, мин сорау бар шундый мастер-класслар бирәсезме дип. Бирәбез. Менә без концертларыбыз белән барабыз районнарга, шәһәрләргә. Һәрбер концерт алдыннан без менә килгән бу укучыларга, гомумән бөтен кешегә дә мастер-класс күрсәтәбез. Ничек булырга тиеш һәм Гәүдә тотыша. Әйе. Улар, гәүдә. Менә шуңа күрә Мин хәтерлим әле бу теге бу хәрәкәтне өйрәнгәндә дә. Окша баш, окша баш. Төзәтеп куябыз. Нигә ичеп диризгә таяк кына димәгән. Тап. Ну молодцы, бик яхшы укучылар. Безнең салат әзер. Безнең салат әзер. Булды, җәмәгать, безнең салат әзер. Менә шундый салат килеп чыкты. Бу хәзергә беләсезме нәрсә эшләсен? Бу сенәтерсон дип әйтәләр. Бездә майонез бар. Майонез бик файдалы бер инде. Шулай да бүген бит инде бәйрәм. Безгә сез килдегез бүген. Шулай бит. Сеңәт. Менә катлы булып чыкты бу, карагыз әле. Сиңа торсын. Бу арада без сезгә үзегезгә дә бер рубрика, бер сынау әзерләп куйдык. Без әзер. Әзер. Демәк, безнең ризыгыбыз әзер. Мин сезгә бер рубрика әзерләп куйдым. Сез мин әйтмәдегез, конечно, ничә ил икәнен, бер 100 илдә барганыгыз бар бит инде. 100ләп. Алай куйган. Алай, юк. Күбрәк? Ауропада булдыгыз, Ие, Америкада булдыгыз, ие, Азияда булдыгыз. ие, Булдыгыз инде бу. ие, Кытай, Кытай, ие. теге континентрак Япония, Австралиялар, Япониядә юк, Австралиядә юк. Индонезия, Юк, юк, юк. Монголия. Булдык. Булган инде бу. Африка, Юк, Египет. булдык. Африка бит инде. Ой. Африканың бу өлеше. Так, Судан, Чад, Камбоджа, Туниста булдык. Ва. Шул. Тунис. Ой. Ярар. Мин сезгә хәзер ризык исемен әйтәм. Сез нинди илнеке икәнен төшенергә тиешсез һәм нәрсәдән ул ясалган. Ахырда мин сезгә әйтәм шундый нәрсә икәнен. Бәлкем сез белерсез, бәлкем ошагыңыз бардыр. Бәлки дә. Чөнки без алдык бик популяр илләр дип әйтик инде. Мөгаен сез булгансыздыр да анда. Һәм беренчесе шуның Панфорте. Форте. Форт менә кара. Мне кажется, юк. Мне кажется, Форте ол более Испаниядыр. Так. Син нәрсә дигән? Франция. Так, Форте, ну. Форте пиано дип. Әйе. Форте пиано. Италия, Испаниямы? Италия. Испания юк түгел, Италия. Менә. Без Римда булдык. Италия. Без Римда булдыгыз. Панфорте димәк ашагансыз, әйе. Панфорте. Панфорте. Нәрсә булырга мөмкин ул? Форте. Что такое форте? Форте. Пиано, форте. Пиано ол әкрен дигән. Форте быстро, Форте громко. Так. Ну, мне надо, не знаю, мне надо салкын Нәрсә закуска. ризыга? Нәрсә ризыга? Итальянский какой-нибудь холодная закуска дип салат. Форте булгач ул теге форте Громко. громко. Пам. Юк, наоборот, зур ниндидер. Әйе, ну, зуррак. Форте. Зуррак берәр вакыйга уңаеннан пешерелә Торт, торган торт. берәр төр, ну ярар. Пирог, торт. Якын менә. Пирог. Выпечка дип. Пирог. Пирог. Әйе. Так, нәрсә булган мөмкин ул пирогта? Санап китегез әле берәрсенә. Пирог булгач бу баллы түгелдер инде. Ну, Төрле була ала микән? Пирогның төрлесе була ла. Әйе. Так. Аңладык, Италия пирогы икән, инде барып җиттек. Так. Анда пиццага охшадым мин. Кая булды Панфорте? Юк, менә кара, килерсең инде. Италия миндә беренче тапкыр баргач, менә заправкага кирдек. Тошорга барабыз. Пицца. Кашны пицца арабызын. Ялган пицца шул тәмле бит. Тәмле, зур. Алла, менә коллары бар. Паста. Паста инде. Паста, сән инде пицца. Пирог ошамадым мин, нәрсә пирог. Так, Италиядә нәрсәләр бар анда? Бу әйтәм, бу бәйрәмгә пешерә торган махсус пирог әйе. Мин сезгә хәтта әйтәм, Раштуага пешерә торган махсус пирог. Алайса берәр итледер инде бу. Әйе, караса, ит димәк, әйе. Үрдәкләр белән инде шундай. Үрдәкләр. Италия үрдәкләре, Италия. Италия үрдәкләреннән. Инде утка. Италия утка. Италия утка. Италия утка. Берәр гөмбәледер инде шунда. Гөмбәсе дә бар инде, ите булгач шәй шулай. Гөмбә. И Анда бәрәңге бармы? Италиядамы? Италияда. Беларусь төлөп. Potato.
сұхбат чернослив терминдері вот ушул эбирлер мне кажется. Так, һәм тағы бір суған. Һәм суған. Болдымы? Жә. Бұл бір бұрышлағыз енді хет. Бұрыштай. Бұрыш. Бұрыш, міне, Бүтін приправа бұрышны енді. білдігіз. Бірден бір бұрышны ғана білдігіз. Баллы да бу? Бұл баллы шиклеукі десерт. Мұнда қауын, апельсин сидралары, инжир, миндаль, фундук, ұн, шикер, бал, Дұрыс юнәліш кориандр, алмағанбыз. корица, бұрыш. Бұрыш. Бұрышны қайтем, бұрышлағыз Ит жоқ міне? Ит болғаша. Ит ғұмән жоқ, баллы пирогта. Мәне шындай ризы ғол, мәне шындай. Панфорта. Бұл раштуға ғазірләнгеш, білесің, мақсус. Алар адығы, хей. Ярар, икенче юлы Так. алырбыз шунда. Панфорта. Панфорта. Ширбули. Шербули? Чиздес келесі. Шербули. Шербули. Мне кажется, что-то теге білесің теге. Боли. Грузия, Тбилиси. О, молодец, сразу идем. Дрес. Грузия. Ең ақыллы сенің, Шербули. Дрес. Өзім сайладым. Пельмен түгіл ма? Пельмен. Жекінші кесімі? Биг Годи. Ну, Тбилиси болғаш, ол мне кажется, Масында барбір. ит білән. Баллы түгіл бет енді бұл. Шербули. Малы түгел, но итенден жоқ. Ити де. Сыр болайын далайса. Значит, сыр көкей білән. Көкей бар. Көкей бар. Әйе. Демек. Көкей. Деймә. Нәрселер біз анда болдық дейді. Шербули. Көкей білән. Бұл енді Окей. Биг Годи. по-аджарски. Биг Годи. Биг Годи. Хади. Біз ана қатты өзіміз де пішірес, мен шынды екені білмегенмін екен, исімін. Чупори по-аджарски демек ме? Ансыз машақат де, бұл бүтіне машақатсыз. Омлет. Нәрсе барына демек, емірқа. Жұмырқа, сүт. Тоқта жоқ енді, істейінде бір нәрсесін дағы шербулida деген. Шербули деп сразу теге. Мына қазір үлгірелер, қазір уақытта үлгірелер, мен бек яратамын мына ертелерім, үлгірділер енді бар мына шындай. Мына мұндай түсте алар, мына мұндай. Қызыл перец, чили. Қызыл түсті нәрсе. Помидор. Әйе, демек нәрсе бұл дейді. Помидор, көкей, зелень инде. Мына. Перец бар ма? Бар. Бүтін әберлер ертен. Ясын битін. Бұл Грузияның емірқа тәбәсі, шынапта біз, мен оны бала шылқан деп етеген ерді, помидор қыздырасың, помидор үстіне емірқа. Емірқа білен помидор шынды тәмілі, оқшаған жоқ мұны? Еще сәмісі. Шушы не бола менде бұл? Шул шербули бұла екен бе? Міне соны айтам бейдіңді. Мен яратам менің завтрак инде. Суғаны да бар енді, біраз деге сарымсақ, кәштер шеклеуге құшқанлар енді. Помидор болғаш томатный паста, сілер екенді, май, қам, зелень. Все. Что ты бітсің Қаян неше керек? Білем. Ол как жаркой сымақ болды. Шербули болды енді бұл. Нера? Біз өзімізде білмеген біз шербули пішіргенім. Әр ерте деп етек, міне сондай ғанды ризық. Бірінші болды. Ну, мұнсының есімі таныш, дұрды өлім сізге, шынке мен өзімде ешкенім бар. Фрикасе. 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 Французская. Молодец. Фрикасе, фрикадельки сымағын. Фрикасе. Жоқ, мұны қайта оқалы болып болмай. Бұл істе қалдырған қатыры жоқ шейесі. Қатыры. Франция болдыңыз бейінде? Бұл неше енді? Бізге ол Франция, біз онда ең көбі болдық Францияда. Біз онда улиткалар ашадық. Мидий. Мидилар ашадық. Менде фрикасе енді бұл. Я бірақ фарштыр енді бұл фарштан Фрикаделькалар ма? фрикаделька кебек, что ли, ежик кебек нәрселеріміз. Демек, алайса, ет болып шығайында онда? Ит. Ежиклар болғаш. Фрикасе. Ну, Францияда білесің теге, алардың бит иту көпті түгіл. Алар бақаршыда? Жоқ, морепродуктылар. Ол фрикасе, алардың завтрактың круассаны бір нәрселер жоқ Вино мында. бардыр енді. Вино бар ма? Жоқ, фрикасе. Мына бұлардың фрикасы Сыр бардыр. Максималь рәуіште біздің ризықларға ұқшаған ризық бұл. Біз оқшы тұрған деп етегенде. Ұқшаған. Ишкәніңіз жоқ еме алайса? Фрикасе. Фрикасе бұл тауықтан, тауық филесін әзірлейлер фрикасы. Ол бізде нелерде бар қозанда деп етеке, міне кірсен ресторана
Agar da anda menюда Европа менюсы бар екен, Ауропаны деп айтылды. Ол ресторанда фрикасы бар да? Міне, ол мына. Міне, Бұл тауық, мында сүт үсті белән сливки. салып, біраздан ұн салып, Соус инде бу бульон. Тауық. Міне, тауықны шөттіріп әзірлер. Bizde frikасы ясыйбыз екен. Ясыйбыз деме айтам бит, исемегенә башта. Францияныкі. Ну, почти. Почти. Ну, Ну, бірінші, конечно, это вообще. Панфорты ма? Панфорты. Мен араштыруға білен тұрған берім оған. Дұрсырағы ризақ. Мұсыбылды енді қызығыз, біз білеміз қазір 7 яшы толды. Бірінші классқа барды. Аллаға шүкір. Қалай бердіңіз қойсы мектепке? Татар гимназиясына 12-ші гимназияға. Қызларына оқи тұрған. Анда қызларғына міне. Ие. Нәрсеге сәлеті бар қызығызның? Биюге, жырға? Бүтін сөйле әзіздеп көріне. Ие. Теге айырым нәрсегедір босым ясамайбыз. Әлі міне ортындан ғына барабыз. Теге әзірек игтибар етабыз. Ие. Бұлай жырға юрий, биюге юрий, бассейнға юрий, шахматыға юрий, бүтін нәрсеге юрий. Дзюдоға да берегіз. Керегі шығып Ерар, мына қазір біздің енді дегустация уақыты жетті бетінде. Аңаршы біразына уақытымыз бар. Қазір биюші бұларға тілеушілерге сіздің кеңесіңізде. Биюші бұларға тілеуші еш балалар, бәлкім балаларының әтиенлері қаридыр. Нені кеңес бересіз? Биюші бұларға керекме? Биюшіні профессия керекме? Профессия хынар етіп әйсайларға. Сойлаған ұшырақта нәрсеге әзір бұларға керек. Міне. Алайса бит, көбісіні білмейлер, кімнен кеңес сарыға дейм. Бүтін отананың балаларын, қызларын береке биюге бересіздер екен. Биюші хынары енді ғымымен бек қызық профессия. Менімше. Чүнки, әгер де енді сіз аңы профессия етіп сайлайсыз екен, сіз баштан бек нығайтып ішлерге керек, тырышырға керек, ол хынерні яратырға керек, аннары енді оқу йортларын тамамларға керек, әлбәттә аяқларны имгәтүләр, әзірәк қан болу, теріс әзірәк жарақатлар алу, ансыз енді біздің хынерде аннан башқа болмай. Ләкин ул ханерны яратасыз екен, ул андай әйберләрне күрмисең дә, ул сизмисең дә. Әйе. Шуңа күрә инде аннарысын уку йортларын тамамлап, безнең кебек, безнең ансамблебезгә рәхим итегез. Татар дәүләт җырхан бию ансамбленә татар биюләре бисегез килсә бигрәк тә. Аннары инде менә үзебездән чыгып әйтәбез, без күп илләр күрәбез, күп өлкәләр, халыклар белән аралашабыз, дөнья күрәбез, төрле тәмле ризыклар ашыйбыз. Фрикасылар. Бу инде биюдән тыш. Шуңа күрә Шарабили, шахабилилар. Инде биеп акча эшләп булмый дип әйткән кешеләргә эшләп була, теләк кенә булсын һәм тырышлык дип әйтәм. Бию белән ширләргә кирәк. Мастер-классларда да шул сүзләрне әйтәсездер, әйме? Әйе. Шул чираттыгы. Гомумән мин үземә сөйләйтәм, әгәр дә инде бала менә шунда балаларын бирәк мәктәпкә биюгә. Бала кешегә кирәк, үзе хөнәр итеп сөйләмәсә дә ул биюне. Бигрәк тә кыз балага. Энергия чыгарачына ул. Бигрәк тә кыз балага ул Осанка. Йөрешләр, ул үзеңне тотышлар. Менә матур хәрәкәтләнгән кеше. Дигән кеше ул барыбер аерылып тора. Шулай. Социализация, коммуникация һәм башка шундый акыллы сүзләр белән мин. Шәнешкә бирсәгез, иде Раил Камович. Рамил. Ну да, әйдәгез булай. Мин сезгә хәзер күрсәтәм, дөрестән дә нинди ризык килеп чыгарга тиеш иде. Әгәр дә без әйткән идек, дөрес ризык килеп чыкмаса, үләк юк сезгә. Әгәр дә Панфорты күрсәтәбез. Әгәр дә инде сез нинди ризык эшләргә кирәклеген якынча дөрес эшләгән булсагыз, хит якынча. Күпмара табасы сезнеке сөйләштекме? Сөйләштек. Сезнең Панфорты түгел ул. Азагынча нәрсә булды азагынча? Фрикасы хавала. Ники юк бит фрикасы. Майонез. Я, әзермесең инде сез күрергә нәрсә килеп чыгарга тиеш икән? Әзер. Ай, шуны хәтта шаса шар икән. Тара-тара-тара. Афәрин, ну, молодцы менә. Монда виноград. Бу исеме Тиффани икән. Тиффани тауык һәм виноград белән салат дигән бу Тиффани. Ну, принципы шул ук. Менә катлы салат, монда да Инде савыт нирәк.
Әле ярый, мин уйлап торам, Виноград. ярый әле шалтыратып кемгәдер эләкмәдегез, бәлкем сез бөтенләй башка алып киткән булар. Что не делается? Нең ішкі тыйымлы хисә сезгә дөрес киңәш бирде дип уйлыйм. Катлы бит инде. Атлын сау. Инде дилсасы сакарым әле. Рай ашаймы, аша рай. Ашап китәм инде. Хатын бүген ашатамы юкмы? Тәмле булган буймы? Итнең тәме дә бар. Машина? И белән хатыналар. Берсенчкен дә ашыгаралар алмаса. Молодцы. Итне самый главный. Булганмы? Тәмлеме? Суган да самый. Вообще молодцы, афәрин дә кул чабый хәле. Ай. Бик теләп. Бик рәхәтләнеп. Менә безнең тапшырыгыбызның генераль спонсоры булган Кукмара Металл заводыннан. Әлеге, кстати, менә бу яңа линия лайме, Грация линиясе булган. Бу әле гомумән яңа марка дип әйтәләр, яңа модель. Булган табаны тапшырам сезгә. Ул менә шундый матур, аклы, беләсезме, менә табан. Алтыннан җигелгән. Менә шундый таба ул. Шундый табаны без сезгә бүләк итәбез. Әле коробкадан да чыкмаган. Менә карагыз. Матур сезнең егез дизайны өчен шундый матур булыр дип ышанам. Монда сез чахох били, чаро билинда пешерә аласыз, фрикасында пешерә аласыз. Бөтен нәрсәне тәгә күкәйтә басыда бөтен нәрсәгә, хәтта плов да пешерергә була, миңа калсам. Син гаиләгә җитә, әлбәттә, әлбәттә. Икегезгә син белән кызыңа идем ашам икән. Так. Менә шундый табаны бик озак хезмәт итә, гарантия 3 ел, күрдегезме? Бер нәрсә янмый, бер нәрсә кимешенең нинди плита егезгә? Газовый. Газовыйга да, электрга да туры килә. Дуслар, интернет кибет аша алырга мөмкинсез. Әлеге табаны, әлеге табаларны, кастрюльләрне актив ял өчен анда, поход өчен чыгасыгыз киләме, грильме анда, шашлык пешерәсегез киләме. Тегенесе ясалар әле безнең мондай копченый ысланган ризыклар, коптилкалар, бөтен нәрсәләре дә бар. Кухня өчен бөтен кирәк-яраклар. Директор менә шулай юбилейларга, 8 мартларга, туган көннәренә, хатынга, ире алып кайтып бирсә, син каршы түгел инде. Шат булам. Әлбәттә. Димәк, кибетләрнең адресларын әйтәм. Но интернет кибеттә бар икәнен дә онытмагыз. Интернеттан заказ бирсәгез, Рәсәйнең һәр төрле пишмагына, өенә, фатирына китереп бирәләр. Монсы бер, икенчедән инде фирменный кибетләре бар Кукмарада. Ленин урамы 42А адресы буенча урнашкан Казанда 4 кибетләре, Павлюхин урамы 114, Рихтзорга 11Б, Горький парк Сөдә үзәгенең 1нче катында, Мусин урамы 23Б һәм Ленинградский урамы 27, Бәхетле кибетенең 1нче катында. Киләсез, багажник тутырып, машина тутырып, яисә сумка тутырып, кайтып китәсез менә шундый табалар белән. Һәм кунакларга барганда да кунакка йөргәндә дә менә дигән бүләк. Бик зур рәхмәт. Ире алды әле, күбрәк тизрәк. Сковородка хатын кысында. Кулларда ул оружие дип. Корал. Бик ихтимал, бик ихтимал. Сез бит инде бергә бер эшкә җирисез, ярый син эштән теге сыңарып кайтсаң. Монда бергә барасыз, бергә кайтасыз. Бик матур барсыз, күзәтеп барам сезнең арттан, сезнең уңышларыгызга сөенәм. Рәхмәт. Сезгә мастер-классларга йөрим. Йөрдем, йөриячәкмен. Үзегез килсәгез дә була. Әле тагын бер-ике бер бара кирәк, кирәк. Безнең осталыкны. Бездә кунакта бүген дуслар Татарстанның атказанган артистлары, Татарстан дәүләт җыр бию ансамбле солистлары Айгөл Кыямова һәм Раил Ганиев иделәр. Без инде бүгенгә саубуллашабыз. Һәр барчагызга да зур рәхмәт, игътибар белән ахырына кадәр караган өчен. Һәр шимбә ТМТV телеканалында тәмле көрәш тапшыруын карап барыгыз, саубуллашабыз, ашларыгыз тәмле булсын. Сау булыгыз.